Сәлам дуслар. Сезнең белән Шаян Пластилин. Димәк, пластилин белән уйнарга вакыт җитте. Ә бүген без җәнлекләр патшасы арысланны ясаячакбыз. Аның өчен безгә кызгылт сары, бераз ак, ал, көрән, куе көрән һәм кара төстәге пластилиннар кирәк булачак. Пластилинны кисәргә ярдәм итә торган стыкны да барлап куярга онытмагыз. Әле тагын агач таякчыклар да кирәк булачак. Алар булмаса, теш хисапкыч таякчыкларны кулланырга мөмкин. Барысы да әзер, башлыйбыз. Кызгылт сары пластилинны алабыз да кулда әвәлибез. Яхшылап әвәләгәндә генә пластилин бик йомшак әйләнә. Хәзер менә шуның кадәр кисәген алабыз, ә калганы читкә куеп торабыз. Әлеге пластилиннан түгәрәк ясыйк дусларым. Бармаклар ярдәмендә пластилинны йомшартабыз, әвәлибез. Моннан зур йомры барлыкка киләчәк. Түгәрәк зуррак булган саен арысланыбыз да купшырак, матуррак булачак. Дуслар, ни өчен арысланнар җәнлекләр патшасы икәнен беләсезме? Арысланнарның яллары таш кебек. Алар үз-үзләренә бик нык ышаналар. Тыныч, үзләрен чын патшалардай хис итеп йөриләр. Арысланнар гаиләсендә ата арыслан гаилә белән идарә итә. Башкалар аны бер сүзсез тыңларга тиеш. Түгәрәгебез әзер. Бармак белән тигезләп чыктык. Ә хәзер инде менә шушы сары төстәге пластилинны алабыз. Күрегез әле бигрәк ачык төс. Ике зур булмаган кисәкне алабыз да кулда йомшартабыз. Әгәр пластилинны уч төбендә әвәләсәк, тигез йомры пластилин килеп чыгачак. Сез дә эшләп карагыз әле. Әгәр булмый икән, бер дә борчылмагыз. Тагын әвәләп карагыз. Хәзер шушы түгәрәктән менә мондый күркәм арыстан колагын ясыйбыз. Кызгылт сары түгәрәккә ябыштырып куябыз һәм тигезлибез. Шәп, икенче колакны да нәкъ шулай ук итеп ясыйбыз. Дуслар, тагын бер кызыклы әйбер әйтимме? Арысланнар 20 сәгать буе ял итә. Йоклый алалар икән. Мондый йокы капчыкларын белми идем әле мин. Я, колакларын ясап бетер алдыгызмы? Афәрин дуслар. Булдырдыгыз. Безнең сары пластилинның кисәге калган. Гадәттәгечә уч төбендә түгәрәк ясыйбыз. Менә шулай, ләкин ул кызгылт сары түгәрәккә караганда кечкенәрәк булырга тиеш. Моның кадәр түгәрәк әвәли чын осталарга әвереләчәкбез. Афәрин. Хәзер сары түгәрәкне читкә алып куябыз да, ал төсле пластилин алып, түгәрәкләр ясыйбыз. Арысланнар гаилә белән яшиләр. Анда 15 арыслан булырга мөмкин. Ана арысланнар ауга чыга, киләчәк буынны кайгырталар. Ата арысланнар территорияны саклый икән. Менә хәзер сары колакларга матурлык өчен ал төсләр өстибез. Менә шулай, мөлаем күренәләр. Бармак белән ал төскә басып алабыз да, менә безнең колагыбыз әзер. Икенче колакны да нәкъ шулай ук ясыйбыз. Арысланнар 20 сәгать кенә йоклап калмыйлар, хәтта көненә 7 килограмм ит ташыйлар икән. Колак әзер. Сары түгәрәкне кабат алабыз, бармаклар белән төзәткәләп алсак та була. Я, бу нәрсә булыр икән? Беләсезме? Әйе, бу арысланның йөзе. Мин арысланыма Батыр дип исем бирәм. Сез шаяннар кем диярсез икән? Менә. Хәзер безнең арысланыбызның йөзе купшы, ялы әзер. Берничә деталь генә өстисе бар. Булды? Ак төсле пластилинны алабыз, ике өлешкә бүлеп, уч төбендә җылытабыз һәм түгәрәкләр ясыйбыз. Күрәсезме? Тигез түгәрәкләр килеп чыга. Шәп. Бу арысланның күзләре булачак. Хәзер күз буласы урында ике чыкыр ясарбыз. Менә шулай. Һәм бу түгәрәкләрне шунда беркетеп куябыз. Бик матур, мөлаем һәм бернинди дә куркыныч түгел бу патша арыслан. Менә булды. Хәзер инде борын ясыйбыз. Аның өчен куе көрән пластилинны алабыз да, кечкенә 3 почмак ясыйбыз. Менә шулай. Шәп. Хәзер. Менә шулай безнең борыныбыз әзер. Шәп. Таякчыкларга да чира җитте. Күздә, борында икешәр чыкыр ясап чыгабыз. Куе көрән пластилиннан кечкенә түгәрәкләр әвәлибез. Һәм бу безнең күз карасы булыр дусларым. Әле тагын каш та ясарга онытмыйк. Менә безнең күзләребез әзер. Хәзер пластилиннан озынча буйлыклар ясыйбыз.
Менә шулай тәгәрәтәбез. Стык ярдәмендә аны кисәбез дә күз өстенә урнаштырабыз. Менә безнең кашларыбыз хәзер бик шәп килеп чыга, дуслар. Әйбәт бит. Без әле көрән төсенә кулланмаганбыз икән. Әйдәгез аннан арысланның елмаюын ясыйбыз. Менә шулай итеп әвәлибез дә очларын аннары тоташтырабыз, дусларым. Менә бөҗрә ясалды. Хәзер әлеге бөҗрәне кысып чыгабыз. Һәм безнең иреннәр барлыкка киләчәк. Менә бик матур. Арысланыбызның ялын кабартып куйыйк әле, чын патшаларча булсын, әйме, дусларым. Кызгылт сары пластилин белән арысланның йонын ясарбыз. Менә алар күпме килеп чыкты? 1 2 3 4 5 6 7. Сез, дусларым, күбрәк яки кимрәк итеп ясасагыз да була. Буйчыкларны ябыштырабыз. 3-не монда. Булды. Шулай мотор булып торсын әле. Чын патша арыслан. Шаяннар, минем чын арысланны күрәсем килә. Алар Африкада, Сахара чүле янында һәм Индиядә яшиләр икән. Сезнең аларны күргәнегез бармы? Арысланнарны зоопаркларда күреп була. Анда барганыгыз бармы? Арысланыбызны матурлыйсы гына калды. Батырга стык ярдәмендә мыеклар өстибез. Менә шулай. Аларны әле вибрислар дип атыйлар. Вибрислар сиземләү өчен кирәк булган махсус орган. Ул йорт псиләрендә дә бар. Булды. Батырның ялын купшырак ясыйбыз. Менә шулай. Сызыкларны жәлләмәгез. Чын патшаларныкы кебек булсын. Нәни, дусларым, әлеге детальләр һәр вакытта да матурлык өсти. Сез хәтта таж ясап, арысланыгызга таж да кидертеп куя аласыз. Ял арасына чәчәк тә кадап куярга мөмкин. Фантазиягызны эшләтергә курыкмагыз. Пластилиннан әвәләү бик рәхәт һәм бик җиңел. Бүген минем белән арыслан ясаганыгыз өчен рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр хуш-хуш.